الحمد لله الواحد المتوحد بالوحدانية هو الله الفرد المتفرد بالفردانية هو الله العزيز المتعزز بالعزة هو الله القادر المقتدر بالقدرة هو الله الأول هو الله والآخر هو الله الباطن هو الله والظاهر هو الله قبل كل شيء هو الله وبعد كل شيء هو الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين Мусульманнарнын мусульманнарга хас болмаган сифатларнын бирси ул мусульманнар турунда гумман кишилер турунда нашар ойлоо. Нашар фикр. Ул араб тилинде суу-зон деп атала. Ул белгили болмаганда киши турунда белгили болмаган айбирни нашар деп ойлоо. Мусульман киши мындан тыйларга тийиш хам андан жакшы ойларга күчүргө тийиш. Яны начар ойлоо орнуна ул жакшы фикр, жакшы гызыр табырга тийиш. Яй топпаса да ул начар ойго ышанырга тийиш һәм аңа тийиш түгел, һәм аңа ияргә тийиш түгел. Һәм ул ойны сүзгә әйләндергә тийиш түгел. Һәм моннан Аллаһ Таала тыя. الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم أي إيمان كترغان بندلر غمان قلودان يعني شوشي ويلاودان كشيني خاقسزغا غيب لودان ساقلادغز شنكي قايبر شوشي сүзләр, уйлар, гаепләүләр алар гынах. Әгәр дә кешедә ниндидер үзенең кадаш турында нашар фикер пайда булса, уенда башында ул аны кире кагырга тиеш. Һәм моның өчен аңа гынах булмас. Әгәр дә ул шушы фикергә ияреп аны сөйләсә, Белмичә, яни расланмичә, аны күрмәгән булса да, әле күргән булса да, ул гайбәт була. Әгәр дә ул начар нәрсә икән. Һәм әгәр дә ул аны белмәсә инде, ачыкланмаса һәм аны сөйләсә, бу инде гынахка әверелә һәм ин ялган сүзләргә әверелә. Чөнки бу сүз бер нәрсәгә дә дәлилләнмәгән һәм кешене хаксызга гаепләү булып санала һәм кешене хаксызга гаепләү һәм шуны кешеләргә сөйләү белмичә, уйламичә һәм әлбәттә ул зур гынахларның берсе булып санала. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Иякум ваз-занна фа инна аз-занна акзабул хадис". Шушы гыманнан сакланыгыз, күп уйлаудан, кешеләрне гаепләүдән сакланыгыз, чөнки ул иң ялган сүз диде. Вала тахассасу, һәм бер-берегезнән берегез турында белешмәгез, яни тикшермәгез. Вала таҗассасу, һәм шпионлык кылмагыз. Яни ул күрмәгәндә аны тикшереп, аны шулай итеп йөрмәгез. Вала танафасу, һәм бер-берегез белән узышмагыз. Яни бер-берегезгә тәгәрмәчләренә таяк тыкмагыз дигән мәгънәдә. Вала тахасаду, һәм хөсетләнмәгез бер-берегезгә. Вала табагаду, һәм ачуланышмагыз бер-берегезгә. Вала тадабару, һәм аркагыз белән борылмагыз бер-берегезгә ди. Ва куну ибадаллаһи ихвана, һәм мусульман кардәшләр Аллаһның куллары булыгыз ди Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи ва саллям. Яни кардәшлек ул шушы тыйылган сифатларны юкка чыгара. Яни бу сифатлар булмаска тиеш кардәшләр арасында. Һәм әлбәттә бу кешеләр турында начар уйлау гаепсез кешеләрне не белмичә кешеләрне гаепләү ул әлбәттә йөрәкнең бер ширин күрсәтә. Һәм әлбәттә ул ширдән арыну тиешле. Һәм Имам Аль-Газали әйтә, начар сүз сөйләү харам булган кебек,
нашар ойлау да харам дие. Яни мусульман киши агар да нидидер вакыйга болганда билгиле болмаса, ол мусульман турунда нашар ойларга тийиш түгел, хам шушы ойны кири кагырга тийиш, хам аны ялганга чыгарга тийиш ойны. Яни ол ойга ияр гына түгел, ол ойны ялганга чыгарга тийиш, аны дұрыс деп санамасқа тиеш. Хәм мұсылманның әлбәтті құрметі бик бийік. Пиғамбарыбыз салаллаху алейхи вассалам бір вақыт Кағбатулла янына келді, хәм айтты: «Син бийік, хәм құрметің сенің бийік дие, сен мүбәрәк болдың. Ләкин мұсылман күшінің құрметі тағын да бийігірек дие. Аллах тәлі сеннен бір харамны қылса, мұсылман күшіден үш харамны қылды дие. Аның қанын, анын малын, хам анын вожданын, хам шушы вожданына тыю, ол хақсызға ғайыплау болып санала. Хам әлбетті, шушы ғайыплау сәуіплі кіші, шушы ғайыплауны кішінің көңіліне шайтан сала. Яны кіші, әге ол нашар ойны кетірі, енді кіші шушы ойны яйса кері қаға, яйса шушы ойға ияріп кетірі. Бір вақыт шундай вақиға бола, пайғамбарыбыз саласам мәшітте ихтикафта бола. Хәм аның янына, аны халым бірге Сафия деген аның хатыны келе. Хәм аның білен сөйлешіп отыралар, яңадан ол аны затыр үшін тұра, зата ішік янына мәшітте бола бетінді бұл. Хәм екі ансар кіші аланы көріп ала, хәм деген атлауларын ашықтырып кетелер. Хәм пиамбар басылысын айта аларға, ашықмағыз ол бет, яғни, нашар ойламағыз ол бет, менің хатыным София деп еті. Алар айталар, субхан Алла, нешек біз нашар ойлегенде сенің тұрында, хәм пиамбар басылысын аларға шушындай сөзіне айта: «Инна шайтана әжри минал инсани мәжраддам, ва инни хашиту ан яқзыфа фи қулуби камар шарран». Дұрыслықта шайтан әдем баласының қан тамырынан ері, әммен құрықтым дейі, шайтан сізнің қаліплеріңізге бірер нашар ой салыр дейіп. Яғни, шушы, нендей де шит қатын кірген дейіп, ямырсыз янында ойламасынлар үшін, сізге шайтан шындай ой фикір салмасын үшін, мен дейі аңлаттым, бұл менің қатын екенлігім, хәм бұл менің аным білән сөйлешуде бір нендей зарар еу екенлігін шыннан аңлаттым мен дейі. Яғни, әгер де шушындай шырақ бұлай екен, кішілер түрліше аңларға мүмкін болған ұлақытта аңлату қайырлы санала, шынки бұл кішіні нашар ойлардан арындыра, хәм нашар ойларға еу қоймейінді. Шайтанға шушындай фикірлер саларға ел қоймей. Шоға көрі аңлатып кету яқшы болып санала шушындай шырақларда. Хәм әлбәтті мұсылман кіші ол өзі білен мәжғол болырға тиеш. Яғни өзінің ғайыплерін текшіріп, кішілерінің ғайыплерін текшірмәске тиеш. Хәм шушы ол мұсылманны шығырлендіріге тиеш. Шол вақытта әлбәтті аның кішінді текшіріге вақытты жетмейшек. Шынки қар бір бізді ғайыплеріміз көп. Хәм пиғамбарыбыз салсам айта: «Мин әрбір риба әлістеталату фи ғирділ мүслими би ғайри хақ». Рибаның да рибасы дейі, яғни зор ғынақларының бірсі, ол мұсылманның вұжданына хақсыз тию, яғни хақсыз ауышта мұсылманыны ғайыплау, ол зор ғынақлардан болып санала. Хәм әлікігі ғалимлерден шындай сөзлер ревайет етілі, ала айткенлер: «Мен де шындай қауымларыны көрдім дейі, алар нің ғайыплері юғ еді, яғни кемшіліклері юғ еді, ләкен алар кішілерінің кемшіліклерін декшірейдер, хәм аларда өзлерінде да шул кемшіліклері пайда болды дейі. Хәм шынды кішілеріні көрдім дейі, аларда кемшіліклер бар еді, ләкен алар кішілерінің кемшіліклерін декшірмәділер, хәм аларды өзлерінің кемшіліклері ұнытылды дейі шуға көрі». Хәм әлбәтті кішілер өзінің кемшіліклері білен мәжгүл болсалар, аларды әлбәтті башқалар қызықсындырмай, хәм әлбәтті
нашар ойларға оның қалмас еді. Һәм әлбәттә шуңа күрә дә, әгәр дә без шундый ишракларга эләгәбез икән, кешене ниндидер хатын белән күрәбез икән, аны бәлки уланың хатыны, бәлки уланың якын кардәшедер, яки якын туганыдыр, аны ниндидер гаепләүдән әлбәттә җирак булырга тиеш. Яисә кешегә ишек шакып ул ачмаса, аны начарлыкта гаепләргә түгел, бәлки аның бәлки аңа гызыр табырга кирәк. Аның вакыты юктыр, аның мәшәкате бардыр. Яисә телефон алмый икән, телефоннан нигә алмауга начар фикерләр түгел, бәлки аның вакыты юктыр, гызыры бардыр алмаска дигән фикерләр табырга тиеш. Ягъни кайбер элекеге галимдәр риваят иттеләр, үзенең туганына 70 гызыр тап дигән. Ягъни начарлыкта гаепләүгә караганда сиңа аңа гызырлар тап дигән. Ибн Сирин галим әйтә, рахимахуллах, ул табигиннәрдән булып санала. Әгәр сиңа мусульман кардәшең турында берәр хәбәр ирешсә дие, син аңа гызыр эзлә дие, гызыр тап дие. Әгәр гызыр таба алмасаң, алайса мин белмәгән гызыр бардыр дип уйла дие. Һәм шушы эш ул Аллаһ Тәала сүзенең, Аллаһ Тәала Коранда әйткән сүзенең гамәле булып санала. Аллаһ Тәала әйтә: "Ва кул ли ибади якулу аллати хи ахсан, инна ашшайтана янзагу байнахум, инна ашшайтана кана лил инсани адуван мубина". Әй Мухаммад сәлсәм, бәндәләремә әйт: "Алар яхшы сүз сөйләсеннәр. Дөреслектә шайтан аларның арасында душманлыкны барлыкка китерә һәм дөреслектә Аллаһ Тәала кешегә ашык булган душман булды". Әни мусульман кеше кадәрше турында нашар нашар дип уйламаска, бәлки уйларга мөмкин булганда да гызыр табырга тиеш, гызыр эзләргә тиеш. Һәм шулай хадисләрдә китерелә, мунафик кеше ул шушындый вакытта гаепләү эзли дие, ә мусульман кеше ул гызыр таба дие. Ягъни гаепләмәскә тырыша. Шуңа күрә әлбәттә андый гаепләүдән ерак булса иде. Һәм шушы андый гаепләү ул пәйгамбәрбез булса мөхәйләсендә дә кагылды. Ул белгәнешә Нур сүрәсендә зикр ителгән ифк вакыйгасы, аны турында Нур сүрәсендә аят индерелде. Аллаһ Тәала әйтә: "Ләүлә ин самиътумуһу занна аль-муъминуна вал-муъминату бианфусихим хайран ва калу хаза ифкум мубин". Шушы хәбәрне ишеткәч мусульманнар, алар бу ашык ялган дип әйтергә тиешләр иде һәм аңа ышанмаска тиешләр иде дип әйтә. Шундый вакыйга була, Пәйгамбәр сәлсәм бер сәфәргә ала үзенең хатынын Гайшаны һәм ул онытылып калдырыла. Анда караван туктаган җирдән әзрәк йөрештереп киләм дип китә дә ул, аны онытып калдыралар. Һәм ул сахрада үзенә кала. Һәм бу бер сахаба инде барганда аны күреп ала, үзенең хайванына, атынамы, дөясенәме утырта да алып кайта Мәдинәгә. Кешеләр инде начар фикер шулар турында тараталар. Һәм бер ай буе Аллаһ Тәаләдән берни җавап индерелми. Ягъни бу вакыйга турында аларның хәле турында алар гына белә иде һәм әлбәттә Аллаһ Тәала белүче. Кешеләр юк иде анда, шуңа күрә бернинди кеше расларлык дәлил юк иде. Һәм Аллаһ Тәаләдән генә җавап булырга мөмкин иде. Һәм Аллаһ Тәала бер айдан соң гына җавап бирде, җавап индерелде шушы аятларны. Ләкин шул бер ай эчендә кайбер мунафиклар инде һәм кайбер мусульманнар да начар сүз сөйли башладылар. Һәм әлбәттә чын мусульманнар моңа ышанмадылар һәм моны ялганга чыгардылар. Һәм Абу Аюптан китерелә хадис: "Абу Аюптның хатыны Умму Аюб әйтә аңа: "Син дә ишеттеңме Гайша турында нәрсә сөйләгәннәре?" дип әйтә. Һәм Абу Аюб әйтә: "Әйе, мин ишеттем ди, ләкин ул ялган ди. Син дә үзең шушындый эшне кылыр идеңме?" дип әйтә. Умму Аюб әйтә: "Юк, әлбәттә кылмас идем". Шулай булгач, ул бит синнән хәерлерәк ди, ул пәйгамбәрбез хатыны ул ничек андый эшне кылсын дип әйтә, һәм бу әлбәттә ялган дип әйтә. Һәм шушы аятка
Туры келіп ол фикерін айткен. Хам шулай бізді ішлерге тегіз біз, әне, нашар ниндейдер фикер ойлау орнына біз ғызет табырға, хам нашар ойламасқа тұрышға тегіз біз. Имам Ашафи айткен, кімнің ақыры хайырлы болуын тілесе, кім өзінің ақыры хайырлы болуын тілесе, ол дейі туған мұсылманға мұсылман тұрында яқшы ойласын деп айта. Кішілер тұрында яқшы ойласын деп айта. Всевышний Аллах повелел остерегаться большинства предположений из-за опасения впасть в грех. Аллах сказал: «О те, которые уверовали, избегайте многих предположений, ибо некоторые предположения являются грехом». Аз-Зархани сказал: «Под предположением здесь подразумевается обвинение в своем сердце без доводов». Бухари и Муслим приводят следующий хадис от Абу Хурайра радиаллаху анху. Он сказал: «Остерегайтесь предположений, поистине предположения – самые лживые рассказы». Ибн Хаджр приводит слова Аль-Куртуби, радиаллаху анху: «Значение предположения здесь – это обвинение без причин, как, например, обвинение человека в непристойном, без предъявления необходимых доказательств». К посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, пришел человек, который заподозрил свою жену в измене, и его охватили дурные мысли. Он зашел к пророку, саллаллаху алейхи вассалям, и сказал: «О посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, моя жена родила темного мальчика, с цветом кожи не таким, как у меня и у нее». Он спросил: «У тебя есть верблюды?» Мужчина ответил: «Да». Он спросил: «Какого они цвета?» Мужчина ответил: «Рыжие». Он спросил: «Есть ли среди них верблюды пепельного цвета?» Мужчина ответил: «Да». Он спросил: «А чего же это происходит?» Мужчина сказал: «Наверное, на них повлияла наследственность». Тогда он сказал: «Так и твой же сын, наверное, на него повлияла наследственность». Сказал Умар радиаллаху анху: «Не думайте плохо о слове, сказанном мусульманином, если вы можете найти ему хорошее значение». Сказал Саид ибн Мусаиб: «Написали мне некоторые братья из числа сподвижников посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям: найди положению своего брата лучшее оправдание, пока не дойдет до тебя то, что даст тебе уверенность. Не думай плохо о слове, сказанном мусульманином, если ты можешь найти ему хорошее объяснение». Подобно тому, как запрещено верующему думать плохо о своем брате, также запрещено ему совершение дел и произнесение слов, которые способствуют обвинению. Так посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Оставь то, что вызывает у тебя подозрение, верившись тому, что у тебя подозрение не вызывает». Когда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, стал провожать Софию, свою жену, будучи в ихтикафе, мимо проходили два ансара, которые ускорили шаг, увидев пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Пророк же, саллаллаху алейхи вассалям, сказал им: «Не спешите, это ведь София бинт Хай». Они воскликнули: «Преславен Аллах, о посланник Аллаха!» Тогда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Поистине шайтан проникает в человека, распространяясь в его потоке крови. И поистине я побоялся, что он сможет заронить в ваши сердца что-нибудь дурное». بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآية الذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم العلي العظيم السميع الدعاء.